Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 200-дан артып китте. Республика буенча 6 кеше вафат. Ялларда статистика ничек үзгәрде? Әкренләп гади тормышка кайтабыз. Үз изоляциядән чыгуның беренче адымнарында нинди шартлар үтәлергә тиеш? Үз изоляция шартларында бөек җиңү бәйрәме. Чаллыда түгәрәк дата уңаеннан салют булырмы? Чаллыда COVID-19 белән авыручылар саны 200-дан артып китте. Узган ял көннәрендә шәһәрдә тагын 56 очрак теркәлгән. Татарстанда бу көннәрдә авыруларның гомуми саны 263 кешегә арткан. Соңгы тәүлектә Чаллыда коронавирус юктыруның тагын 22 очрагы ачыкланган. Республикада 71. Шулай итеп 12 майга Чаллыда COVID-19 белән авыручылар саны 261, Татарстан буенча 1832 тәшкил итә. 9 май көнне республикада коронавирус белән зарарланган пациент вафат булды. 1950 елда туган Алабуга районында яшәүче Ират 11 май көнне 1968 елны туган Чаллы кешесе вафат булдылар. Пациентлар икесе дә Чаллының икенче шәһәр хастаханәсендә дәваланган. Хроник авырулары булган. Республика буенча барлыгы 7 үлем очрагы теркәлде. Эшләргә ярый, тик барысына да түгел. Россиядә коронавирус инфекциясе таралу сәбәпле күп кенә оешмалар үз эшчәнлеген туктатып торырга мәҗбүр булды. 12 майдан исә озакка сузылган үз изоляция режимына үзгәрешләр кертелде. Әкренләп гади тормышка кайту буенча чаралар күрелә. Хәзер нинди структураларга эшләргә ярый һәм анда нинди шартлар үтәлергә тиеш, Лилия Гатина ачыклады. 12 майдан балалар бакчасына йөрергә ярый, әмма моның өчен белешмә кирәк. Анда баланың ойры яисә башка чирләр белән чирләмәгәне язылырга тиеш. Моның өчен ата-аналар участок педиатрына шалтыратып, әлеге белешмәне алырга мөмкин. Ата-аналарга килгәндә, бинага кергәндә аларның тән температуралары үлчәнәчәк һәм куллары дезинфекцияләнәчәк. Балаларны бакчага илткәндә һәм кичен алып киткәндә ата-аналарда битле һәм перчатка булырга тиеш. Үзгәрешләр аяк һәм кием кибетләренә дә кагылды. Кагыйдә буларак аларның зурлыгы 400 квадрат метрга кадәр һәм аерым урамнан керә торган юл белән тәэмин ителергә тиеш. Хәзер кибетләр аерым чаралар белән эшли. Анда керү өчен алдан язылырга кирәк һәм медицина битлеге белән перчатка киергә кирәк. 12 майдан Татарстанда ЗАГСларда эшли башлый, тик элеккегечә өстәмә куркынычсызлык чаралары күреләчәк. Никахны теркәү тантанасында бары тик 10 кеше генә катнашырга ярый. Шулай ук Татарстанда муниципаль ара маршрутлар буенча автобуслар хәрәкәте яңартылды. Рейсларның ешлыгы һәм даими булуы Роспотребнадзор таләпләрен исәпкә алып корректланачак. Автовокзалларда һәм автостанцияларда, шулай ук машиналарда дезинфекция үткәрәләр. Пассажирлар өчен битлекләр һәм перчаткалар мәҗбүри. Санитар таләпләрнең үтәлешен контрольдә тотачаклар. Әмма мондый төзәтмәләргә бик иртә сөенергә кирәкми. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин сүзләренчә, эпидситуацияны очрайган очракта үз изоляциялау режимы кабат кертеләчәк. Шуның эчендә гади саклык чаралары турында Унутмагыз. Куларыгызны һәм йөзегезне дезинфекцияләгез, медицина битлеге һәм перчатка киегез. Урамга ашыгыч вакытта гына чыгыгыз. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Уңайлы һәм матур ишек аллары. Чаллыда безнең ишек алды республика программасы кысаларында микрорайоннарны төзекләндерү буенча актив эш алып барыла. Быел 100-дан артык йорт яны территориясын ремонтлау планлаштырыла. Исегезгә төшерәбез, безнең ишек алды программасы Татарстан президенты тарафыннан тәкъдим ителде. Ул 5 елга исәпләнгән. Шушы көннәрдә эшләр 7-нче комплекста башланды. Тулырак алдагы материалда. Төзекләндерелү эшләре яңа шәһәрнең 7-нче комплексында башланды. Бирдә иртәдән кичкә кадәр юл техникасы эшли. Булачак яңартылган ишегалды проекты буенча фикер алышу вакытында халык балалар майданчыкларын, квартал эчендәге юлларны яңартырга һәм парковка урыннарын оештыруга аерым игътибар итте. Я, конечно, не шофер, машин не имею. Мне эта дорога только что радует, что машины будут в стороне. 7-нче комплекс шәһәрдә иске һәм зур комплексларның берсе. Бирдә 9 меңгә якын шәһәрдәшебез яши. Территориаль үзләре рәисе Дөрья Ризадинова сүзләренә караганда, бу вакыт эчендә юллардагы чокырларны ремонтлаудан тыш комплекста зур эшләр башкарылмаган. Безнең беренче авырлыклар машина куяр урын юк иде. Икенчесе, балалар бар бик күп. Аларга уйнар
майданчыклар юк ия. Бар, кайбер җирләрдә бар инде ул. Но алар үз искергән уже. Андый майданчыкларда безнең балалар хәзер уйламый. 7-нче комплекста ремонт эшләре апрель аенда башланды. Бу вакыт эчендә территорияны корыган агач ботаклардан чистарттылар, асфальтның иске катламын салдырдылар, тротуарларның майданын арттырдылар, өстәмә парковка урыннары оештырдылар. Хәзер яңа асфальт җәю бара. Хәзер яңадан яңа борткаминнәр алып килеп, тротуарларны эшләү өстендә эшлибез. Иң беренче хәр уже беренче башлаган кистерелгән, әзерләнгән юлга уже асфальт бүген ала башладык. 46-нчы комплекс ишегалларында да эш кайный. Ул да безнең ишегалды программасына кергән. Бирдә шулай квартал эчендәге юлларны киңәйтәчәкләр, тротуарларны яңартачаклар, өстәмә парковка урыннары булдырачаклар һәм яңа балалар майданчыгы урнаштырылачак. Безнең ишегалды республика программасы кысаларында 5 ел дәвамында Чаллыда 2014 елга кадәр төзелгән барлык ишегалларын үзгәртәчәкләр. Лия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үттеләр. Ватан ана һәйкәле янына тантаналы парадка ел саен меңләгән шәһәрдәшебез җыела иде. Быел бәйрәм үзенчәлекле, шәһәрләр үз изоляция режимына бәйле рәвештә анда катнаша алмады. Әмма тантаналы өлеш шулай да оештырылды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Эльвина Андрова материалында. Күпме генә еллар үтмәсен, гомерләрен кызганмаган солдатларның батырлыгы да, җиңү өчен көне-төне эшләгән тыл хезмәтчәннәренең каһарманлыгы да онытылмас. Ватан-ана мемориаль комплексының мәңгелек утына чәчәкләр салынганнан соң, Бөек Ватан сугышы ветераннары, шәһәр җитәкчеләре һәм депутатлар һәлак булган геройларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Тантана ахырында истәлекле залп ясалды. Хотелось бы еще раз сказать слова искренней признательности и сыновной благодарности участникам и ветеранам Великой Отечественной войны. Память погибшим воинам, честь и слава всем тем, кто на своих плечах, не щадя своей жизни, принес нам в мае 1945 года великую победу. Тантанадан соң шәһәр проспектлары буйлап сугыш вакыты техникасы узды. Урал М72 мотоциклы, ГАЗ-67, ЗИС-5 автомобильләре, прицепта танка каршы пушкалы БА-64Б броня автомобиле. ЮХИДИ хезмәткәрләре дә читтә калмады. Инспекторлар җиңү көне уңаеннан автомобиль йөртүчеләргә Георгий тосмалары һәм автомобильләр өчен бәйрәм символикасы төшерелгән наклейкалар тараттылар. Вот такой вот символ победы вам дарим. И такую наклейку с призывом соблюдать правила дорожного движения. Всего доброго еще раз. Праздник. Аллаға шүкір хәзер тормышлар бик әйбәт. Мин бит сугыш вакытындагы бала кеше. Ул чагында тормыш шул хәтле авырый кызым. Бөтенесен дә бәйрәм белән котлыйм. Инде дөньялар тыныч булсын, яңадан сугыш күрергә язмасын берүк. Куркынычсызлык чаралары бар җирдә дә үтәлде. Чаллыда бәйрәм салюты Наил Мәхдиев эпидемиология вазгыяте җайга салынга чыгыштырырга вәгъдә итте. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 13 май көнне сәһәр 1 сәгать 22 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сәгать 32 минутта башлана. Рамазан айының 1 көненнән башлап гаит намазына кадәр фитр садакасы бирү фарыз. Фитр садакасының күләме 3260 грамм хөрмә яки 3260 грамм арпа белән үлчәнә. Быел аның минималь суммасы 100 сум. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ветеринарная клиника «Второй шанс». Мы открылись по адресу: проспект Московский, 130Б, 5326. Телефон для справок 36 86 43. В честь открытия скидки. Круглосуточный медицинский центр частной скорой помощи одним из первых начал проводить анализ на новую коронавирусную инфекцию на выезде у пациентов, в том числе на предприятиях без отрыва от производства. Автомобиль скорой помощи специально оборудован под забор анализов. Воздух в салоне обеззараживается ультрафиолетовым облучателем. Лаборант работает в защитном костюме, маске со сменными фильтрами, бахилах, 2 парах перчаток. Забор материала проводится стерильным инструментом. После каждого пациента проводится обработка салона дезинфицирующими растворами. Звоните прямо сейчас по телефону 30 00 03. Мы работаем круглосуточно. Количество тестов в день ограничено.